Исәмесез, бүген 25 октябрь, шәршәмбе көн яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольна таныштырам. Бүген безнең программада. Машинада газ баллоны шортлап, 2 кеше һәлак була. Biz килгәндә уже ут юк, 2 кеше үлгән дип соцсетьтән ишеттек. Әлмәт районындагы куркыныч фаҗигадан Хәдилә Закирова репортажы. Техникасы бар, эшләргә кешесе юк. Казанда кыш айларында юлларны тәртиптә тоту өчен хезмәткәрләр җитмей. Буз каткан була юлдан барганда, шуып китәсеңдә йылырга мөмкин, җәрәхәтләнергә. Казанда кар тарту техникаларының кышка әзерлеге турында Илдар Сафиуллин. Казан пирамидасы сәхнәсендә Шәрык базары гөрли. Үзебезнең бай рухи мирасыбызны күрһәтәбез. Уның менән уртаклашабыз. Халыкара фестиваль барышында Башкортстан Республикасы куйган концертны Рүзәл Шәрипов та күреп кайтты. Әлмәттә кытышкыч аварияда яны бүлүчеләр, бөгелмә кешеләре булган. Алар вахта белән Әлмәткә барып эшләгән. Кичәйләренә кайтканда һәлакәткә юлыгалар. Фаҗига эзеннән әлегә җинаять эше кузгатылмаган, әмма ул якын арада ачылырга мөмкин. Чөнки бу авариядә бик җитди сәбәпләр бар. Исегезгә төшерик, һәлакәт Казан-Оренбург трассасының 221 чакрымында килеп чыга. Мерседес каршык полосага кирип, УАЗ машинасы белән бәрелешә. Андагы газ баллоны шортлый һәм бар нәрсәгә ут каба. Бу ханка салонында йөртүче һәм бер пассажир яны бүлә. Икенче пассажир һәм чит ил машинасын йөртүчене хастаханәгә алып китәләр. Фаҗиганың сәбәбе нидә булган? Әдилә Закирова дәвам итә. Бер тәүлек үткәч, без фаҗига урынына кабат килдек. Монда кичәге авария эзләре һаман да бар әле. Һавада янган ис тора. Юл шитендәге коймалар да капкара, димәк алар да янганнар. УАЗ һәм Мерседес бәрелешкән урынны тәгәрмәч эзләре күрсәтә. УАЗ әйләнеп капланган урында без табиблардан калган перчаткаларын таптык. Димәк алар беренче ярдәмне монда күрсәткән. Бу һәлакәттән соң берничә сәгать узгач төшерелгән кадрлар, металл өеме, төтен, УАЗ машинасыннан берни дә калмаган дияргә була. Мерседес берничә метрга Юлның ике ягына да җыелган бөке 3 сәгатьтән соң гына бетә. Котышкыч фаҗиганы йөзләгән машина йөртүче күздән кичергән. Без монда инде 5тән берле, без килгәндә уже ут юк, 2 кеше үлгән дип соцсетьтән ишеттек, булганы шул. Без 6дан берле көтәбез инде, бик куркыныч авария булган дип ишеттек инде. Хәзер менә эвакуаторлар килеп машиналарны алып киттеләр инде. Юхиди мәгълүматы буенча Мерседесны 23 яшьлек егет йөрткән. Ул алда барган машинаны узарга дип каршы якка чыгып, УАЗ белән бәрелешә. Автомобильгә куелган газ баллоны шортлаган. Шул секундта ук 2 машинага да ут каба. Янгын 20 чакрым ераклыктан да күренеп тора. Бу видео бөтен социаль челтәрләрдә таралды. Күрәсен кешеләр УАЗдан чыга алмыйча яны бүлгәндер. Водитель автомобиля марки Mercedes-Benz 2000 года рождения. Чит ил автомобилен йөртүче егет 2000 елга ул юлда машиналар юклыкка ышанмыйча каршы якка чыга һәм УАЗга бәрелә. Аның белән 1964 елгы ир-ат идарә иткән. Машина йөртүче һәм аның 1976 елгы пассажиры үлә. Әлегә билгеле булганча УАЗ автомобиле Бөгелмә районында теркәлгән спецрегион-строй төзелеш оешмасына карый. 59 яшьлек йөртүченең 2 эшчене сменадан алып кайтуы була. Чит ил машинасын йөртүче егет Башкортстанның Октябрьский шәһәреннән. Соңгы 2 елда аның юл хәрәкәте кагыйдәләрен 21 тапкыр бузуы ачыклана. Тизлекне арттырган, каршы якка чыга, кызыл янганда светофорга туктамый. Водитель автомобиля Mercedes имеет стаж водительский 5 лет. Мерседесны йөртүченең 5 ел стажы булуы мәгълүм. Инспекторлар тикшерү эшләре алып бара. Фаҗиганың шаһитларын сораштыралар, кирәкле медицина документлары алына. Бу факт буенча мөгаен җинаять эше ачылыр. Необходимые исследования, изымаются необходимые медицинские документы. Мерседесны йөртүче хәзер хастаханәдә, хәле тотрыклы. УАЗның бер пассажирын шулай хастаханәгә алып баралар. Аның сынган җирләре була. Соңрак өенә җибәрәләр. Кичә ДТПдан соң безгә 2 пациентны алып килделәр по линии скорой помощи. Значит, без аларны карадык, помощь оказали. Бер пациентны больницага салдык, икенче пациент китте амбулаториягә на дальнейшее лечение. Тикшерүләр узгач, җинаять эше ачу мәсьәләсе хәл ителәчәк. Әлмәт районыннан Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Иртәгә Татарстан юлларында бозлауык булачак дип хәбәр итә синоптиклар. Төнлә кар яву ихтимал, температурасы -7 градуска кадәр төшәчәк. Шундый һава торышы алдагы 2 көндә сакланыр диләр. Шиномонтажда чиратлар кимеми, машина йөртүчеләр тәгәрмәчләрен алыштырырга ашыга. ЮХД хезмәткәрләре юлларда игътибарлы булырга һәм тизлекне киметергә киңәш итә. Техникасы бар, эшләргә кешесе юк. Казанда кышын юлларны, тротуарларны тәртиптә тоту өчен 3000-га якын хезмәткәр җитми. Ишек алларын җыештыручы, кар керүчеләргә кытлык. Эшчеләрне күрше-тирә районнардан эзли башлаганнар, тик хезмәт хакы түбән дип авылдан да килергә ашыкмыйлар. Беренче бураннарга кадәр бу проблеманы хәл итәргә кирәк. Бүген кышкы сезонга әзерлек буенча беренче штаб утырышы узды. Быел техника ничек яңартылган һәм нинди мәсьәләләр көн үзәгендә тора? Илдар Сафиуллин репортажы. Авыл хуҗалыкларга кирәк. Әмма ләкин безгә туп кирәк. Шәһәрдә кар азрак булган сайын эше дә мәшәкате дә кимрәк ди Илсур Метшин. Казан мэры кар чистарту техникаларының әзерлеген үз күзләре белән күрү өчен Горвод Зеленхоз оешмасына килде. Елдан яңара инде. Техника әйбәт хәзер. Төрле кабырла, аспаска. Ничә метр киңлектә бу? 4 метр. Тик бу хезмәткә бик килергә теләмиләр шул. Менә бер сафта төзелгән 150-гә якын техникага 30 машина йөртүче җитмәй. Чистартасы участоклар яңа юллар бәрабәренә елдан-ел арта. Быел гына 170 квадрат километр өстәлгән. Если после тысячелетия у нас была Казанның 1000 еллыгыннан соң кар чистарта торган участок 12 миллион квадрат метр булса, хәзер ул 24 миллионга җитеп килә. 2 мәртәбә арткан. Кышын юлларның чиста булуы эшнең оешкан төстә башкарылуыннан тора. Быел автопаркка 10 берәмлек яңа техника алганнар. Техниканың әзер икәненә инандык. 236 единица техника. Моның эчендә инде КАМАЗлар да, тракторлар да, роторлар да барысы да бүгенге көндә кышкы сезонга әзер. Хәзерге вакытта без иң заманча җиһазландырылган КАМАЗда утырабыз. Менә бар нәрсә дә җиңел генә шулай төймәләр белән идарә ителә. Инде техниканың барганы һәм ничек эшләгәне шу экраннан күренә. Машинаның алдында кар эттергеч, инде арткы ягында ком септергеч урнаштырылган. Әлбәттә, бүген үк барлык техникаларда кышка әзер дип күкрәк кагу әле бик тә дөрес түгелдер. Чөнки кышның нинди булуын төгәл генә беркем дә белмәй. Чын әзерлек ул кыш айларында bir тәүлек эчендә bir айлык норма кар яуганнан соң күренәчәк. Барлыгы 600 артык техника юлларны чиста һәм пөхтә тоту буенча хезмәт күрсәтәчәк. Көчле буран булганда кар чистарту техникаларын 1000-гә кадәр җиткереп була диләр. Казан мэриясендә кышкы чорга әзерлек турында штабның беренче утырышында сөйләштеләр. Төп мәсьәлә эшче куллар кытлыгы. Казанда кар чистарту белән 3200 кеше шөгыльләнә. Норматив буенча алар 6500 булырга тиеш. Дефицит вырисовывается уже совершенно другим. Эшчеләргә кытлык буенча күрсәткечләр бик зур. Без гадәттә 500 кеше җитми дип әйтәбез. Чынлыкта Казанда 4000-гә якын ишек алдын җыештыручы кирәк. Эше күп, хезмәт хакы түбән диләр. Кала юлларын тәртиптә тотуны финанслау 3 ел дәвамында арттырылмаган. Шулай да 2 атналык кенә хезмәт хакын бераз булса да күтәргәннәр. Сумма, скажем, на зимнее содержание в прошлом году. Юлларны тәртиптә тоту өчен узган ел 1 миллиард 130 миллион сум акча бүленгән иде. Быел да киләсе елга да шул ук сумма, шуңа эшчеләр башка тармакларга китә. Эшчеләр җитмәү сәбәпле тротуарлар шугалакны хәтерләтә. Менә Зөлфия ханым узган ел бузлавыкта егылып аягын авырттырган булган. Киләсе кыш хәүф-хәтәрсез узсын иде ди. Начар җыештыралар, ишек алларын бигрәк тә. Яшәгән җирләрдә. Без каткан була юлдан барганда, шуып китәсең дә йылырга мөмкин, җәрәхәтләнергә. Кыш көне куркып җирмәс өчен андый хәлләр булмас иде. Быел җәяүләр юлында бузлавыклар булдырмаска тырышалар. Менә шундый буз ваткычлар алганнар. Безне чистарта үзе агрегат. Аның артында кеше тота да тәртип бирә. Безнең калынлыгына регуляр итәсең инде. Быел кыш Казанның порт урамында яңа кар эритү станциясе ачылырга тиеш. Мондый объект башкалада 8 булачак. Аларның гомуми егәрлеге нәтиҗәсендә тәүлегенә 6000 тоннадан артык кар эритә алалар. Илдар Сафиуллин, Гадел Меңдубаев, Яңа гасыр каналы. Җомга көне Үзәк банк төп ставканы яңадан караячак. Хәзер ул 13% тәшкил итә. Күтәрерләрме, төшерерләрме? Аналитиклар һәм экспертлар бу хакта нәрсә уйлый? Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Киләчәк уеннары халыкара турнирына әзерлек турында бүген Рөстәм Миннеханов Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко белән сөйләште. Республика рәисе эш сәфәре белән Мәскәүгә барган иде. Ярышлар киләсе елның февралендә узачак. Дмитрий Чернышенко Казанның әлеге вакыйгага әзер булуын әйтте. Бездә инде 10 фиджитал ярыш узды. Аларны интернет аша 105 миллион тапкыр караганнар. Хәзер спортчылар, кунаклар өчен киләчәк шәһәре дип аталган үзенчәлекле проект әзерләнгән. Чара бер юлы 10 урында
узачак. Рөстәм Миннеханов уеннар спорт һәм югары технологиялар өлкәсендә генә түгел, катнашучылар, томашачылар өчен дә истә калырлык вакыйга булачак дип белдерде. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Төркиянең Казандагы яңа генераль консулы Угур Йылмаз белән очрашты. Дипломат бездәле октябрь аенда гына эшли башлады. Парламент башлыгы аны барлык депутатлар исеменнән яңа вазифага кирешү белән котлады. Эшендә уңышлар теләде. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, Төркия Татарстанның төп тышкы сәүдә партнерларының берсе. Сәүдә-икътисади, мәдәни, гуманитар хезмәттәшлек традицияләрен парламент-ара багланышлардан ныгый ди Фәрит Мөхәммәтшин. Угур Йылмаз үз чиратында Төркиядә Татарстан белән хезмәттәшлеккә зур игътибар бирелүен әйтте. Кичә консулны Рөстәм Миннеханов кабул иткән иде. Эш күп булыр. Республика работает успешно. Мы продолжаем продавать много товаров. Россия герое якташыбыз Рәсим Баксиков бердәм Россия тарафдары буларга теләк белдергән. Ул бүген партия офисына килеп гариза язды. Аның белән Дамир Исламов исемендәге Хәйрия фонды җитәкчесе Валерьян Алмазов та бар иде. Депутат Светлана Захарова Рәсим Баксиковка сораулар бирер алдыннан якташыбыз батырлыгы белән горурлануын әйтте. Аның экипажы СВО зонасында Украина кораллы көчләренең 2 танкы, 6 хәрби машинасына каршы тора һәм аларны тормар итә. Моның өчен Владимир Путин экипаж составы Кызыл йолдыз тапшырды. Бүген ил президенты белән очрашуны искә алдылар. Патриотик тәрбия турында да сөйләштеләр. Я знаю, у вас в партии есть такие программы. Партиядә патриотик тәрбия бирү буенча программалар барлыгын беләм. Ватанпәрвәрлек мәсьәләсе беренче урында булырга тиеш, чөнки илебезнең киләчәге шуннан гыйбарәт. Мин партия тарафдарлары сафына басам, бу фирка илдәге төп көч дип саныйм. Основную партию, лидирующую партию. Дамир Исламов исемендәге фонд җитәкчесе белдергәнчә, бүген аларның бөтен эшчәнлеге СВОдагы хәрбиләргә ярдәм итүгә юнәлтелә. Едем, знакомимся с ребятами. Без егетләр белән танышырга махсус барабыз. Тутскидагы полигонда да булдык. Анда танк училищесын тәмамлаган офицерлар эшли. Аларга хәрбиләргә нинди ярдәм кирәк булса, барысын да күрсәтергә тырышабыз. Соответственно, офицеры, все выпускники Казанского танкового училища. Бүген Казанның Сәйд Галиев исемендәге мәдәният үзәгендә махсус хәрби операциядә катнашучыларга теләктәшлек йөзеннән хәйрия концерты узды. Чарага хәрбиләрнең әниләре, хатыннары чакырылган, яла кайткан егетләр үзләре дә бар иде. Концертны От сердца для победы инициатив төркеме, Татарстанның шик сакчылары һәм хәрби бәрелешләр ветераннары оешмасы Матрешки фонды белән берлектә оештыра. Аларның махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм җыюда тәҗрибәсе зур. Это очень приятно. И вот это все приятности, вот эти даже мелочи какие-то там, например, пакет там с мылом, там, например, ты носки килгән анда сиңа там посылка килгән, просто вот гуманитарная помощь. Ничегәтәргә бик шатланасың. Сын уже находится там год. Минем улым хәрби, махсус операция зонасында 1 ел хезмәт итә. Без аларга игътибарны, ярдәмне күбрәк күрсәтергә тиеш. Дәүләт кенә түгел, халык та аларны онытмаса, алар бит моны сизә. Бу аларга алга барырга көч бирәчәк. Хәйрия концертынан җыелган акчалар хәрбиләргә кирәк яраклар, палаткалар, дарулар, рациялар алуга тотылачак. Бүгенге чарага махсус хәрби операция зонасында булучыларга даими ярдәм итүче хәйриячеләр, зур оешма вәкилләре дә чакырылды иде. Аларның эшчәнлеген рәхмәт хатлары белән билгеләп үттеләр. Списклар буенча эшлибез, җыябыз, андарсы барып тапшырабыз, именно кулларына, прям малларга. И мондай концертлар алар кешене бергә әзрәк җыеп, чтоб алардан да белсеннәр, мондагы да кеше күрсеннәр, что халык берергә. Балалар интернетта җәберләү видеоларын күрмәсен, ялган мәгълүматкә юлыкмасын һәм чит ят кешеләр белән аралашмасын. Бүген Казанда шушы тәкъдимнәрне тормышка ашыру турында фикер алыштылар. Башкалага 2 көнгә цифрлы тармакта бай тәҗрибә туплаган эшмәкәрләр килде. Алар 3 ел инде махсус берләшмә карамагында эшли. Күчмә форумнар барышында укучылар әти-әниләр белән фикер алышалар, лекциялар уздыралар. Белгечләрнең фикерләрен Рузель Шәрипов та ишетте. Уважаемый зал, вы видите или не видите здесь манипуляцию?
Үсмерләрнең интернетта таныш булмаган кешегә шәхси мәгълүмат бирү очраклары елда артып тора дип белгечләр. Цифрлы даирәдә мондый хәлгә ничек эләкмәскә? СМС хәбәрләрдәге ялганны сизеп буламы? Моны балаларга уен аша аңлатырга тырышалар. Это угрозы, которые связаны с психологическим воздействием. То есть Хәзер кешенең психологиясына интернет аша йогынты ясап алдарга тырышалар. Манипуляция ярдәмендә бик күп кешегә зыян китереп була. Һәм бу кармакка эләккәнсең икән, чыгуы кыен. место для того, чтобы, собственно говоря, добраться до психологического, до когнитивного суверенитета. Форум барышында белгечләр Казанда белем алучы 150 мәктәп баласы белән эшли. Алар өчен лекция, өстәхнәләр оештыралар. Статистика буенча хәзер үсмерләр тәүлекнең 5 сәгатен телефонда уйнап уздырам. Башлангыч сыйныфларда укучыларның якынча 88%-ның смартфоны бар. Шундай күләмдә интернет, балаларда телефоннар, смартфоннар ул бик актуаль. Республика Россия күләмендә аның нәтиҗәсе булыр өчен тагы да кирәк күбрәк эшне парага укучылар бар. Укучылар аркылы гына менә шу эшне ничек бүген куелган бу дәресләр, бүген үткәрүче өстәлләр дип әйтик, аның укучылар аркылы үткәргән була. Без аңа цифрлы гигиена дигән исем бирәбез, кулланма дип кенә берничек тә эшләп булмый. Аның өчен бала үзе аңларга тиеш, ничек ул үзен тиешле форматта тотарга тиеш, социаль челтәрләрдә, интернет мөхитендә гомумән. Цифрлы гигиена булдыру өчен гаиләдә дә алып барырга кирәк дип белгечләр. Шуңа тәҗрибә уртаклашыр өчен чарага дистәләгән әти-әни килгән. У нас есть договоренность об Без балалар телефон кушымталарыннан күпме файдаланганын күзәтеп була торган система урнаштырдык. Әгәр интернетта күбрәк вакыт уздыра башлыйлар икән, алар белән сөйләшеп, моның сәбәпләрен белешәбез. Әти-әниләрне интернеттагы мәгълүматның шиксез булуы борчый. Шуңа 2021 елда илдә цифрлы даирәдә балаларны саклау берләшмәсе ачыла. Мобиль операторлар белән балаларны чит ят мәгълүматтан саклау системасы булдырганнар. Шулай итеп тармакның иң төп проблемасын хәл итә алганнар. Бизнес-сообщество, которые взяли на себя. Безнең берләшмәгә цифрлы тармакта эшләүче бизнес вәкилләре җыелган. 2 ел эчендә бу тармакта 30лап чара оештырдык. БРИКС илләре катнашуында уздырылганнары да бар. Цифрлы иминлек өлкәсендә Россия төбәкләре алга киткән. Шул исәптән Татарстанда. Мондый фикер алышуны июньдә Ханты-Манси автоном округында башлап җибәргәннәр. Казаннан соң форум декабрьдә Санкт-Петербургта да оештырылачак. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Нурлатның Үзәк район хастаханәсендә капиталь төзекләндерү эшләреннән соң йогышлы авырулар бүлеге ачылды. Ул 15 кешене кабул итүгә исәпләнгән. Эш урыны балалар өчен. Бүлмәләр якты, иркен, заманча медицина җиһазлары белән тәэмин ителгән. Һәрберсендә душ бар. Бүлекне сәламәтлек саклауның беренче звеносын модернизацияләү республика программасы кысаларында төзекләндерәләр. Бүген Башкалада татар гыйлеме дип аталган халыкара яшьләр фәнни мәктәбе ачылды. Ул студентлар, фән өлкәсендә эшләүче яшь галимнәр өчен. Быел татар конгрессы тарафыннан игълан ителгән Достаннар елына багышлап уздырыла. Достаннар төрки халыкларының уртак мирасы һәм тарихны өйрәнергә ярдәм итә ди оештыручылар. Форумга Казакстан, Кыргызстан, шулай күрше Башкортстан һәм Калмыкиядан вәкилләр килде. Алар үз мирасы белән уртаклаша. Яшьләр фәнни мәктәбенең беренче дәресендә Чулпан Касымова катнашты. Башына югән киелгән, һәртына эйәр халынган, эйәренең кашына булат кылыч салынган. Розалия Султангәрәева Урал Батыр дастанын килей. Ул аны 2011 елда Башкортстанның Хайбулла районына Акъяр авылында Әсмә Усманова башкаруында язып алган. Бу дастанны инде югалган дип санаганнар. Әсәрне халыкка кайтара алдык дип шатлана Галимә. Тудырган талай мыкты епустарды, ассалаумага дейким Татарстан. Төрки халыкларның дастаннары охшаш ди Казакстан Галимә. Аларда да Идегәй җыры, Алпамыш батыр җыры бар. Ул үзе дә шигырьләр яза. Думбрасы белән уйнап, аларны көйгә сала. Татар мен казактың тарихы, аларның бурынгы дәстүри мәдәнияте бер терең, без бауырлас тускан елбез, сондықтан Татарстанга килгән мен куанычлымын. Яшьләр мәктәбе быел 5нче тапкыр үткәрелә. Монда Казакстан, Кыргызстан, Калмыкия һәм Башкортстаннан вәкилләр килде. Шулай ук Мәскәү һәм Казан шәһәрләренең яшь галимнәре, аспирантлар, студентлар катнаша. Быел дастаннар аша халыкның тарихын, үткәнен өйрәнү юнәлеше сайланган. Чөнки яшьләр фәнгә аз килә ди оештыручылар. Яшьләр мәктәбенең турдан-туры максаты шушы үзебезнең казанышлар белән таныштырып,
яшьләрне күбрәк шушы филология, сәнгать өлкәсендәге булган алдынгы әйдәп баручы галимнәр Россия регионнарына түгел, якын чит илләрдән дә чакырып, шушы алдынгы галимнәр, аларның хезмәтләре, уңышлары, казанышлары белән таныштырып, яшьләрдә кабат шушы фән өлкәсендә кызыксыну уяту. Илназ Фазлетдинов татар гыйлеме яшьләр мәктәбендә 2нче ел катнаша. Ул Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты аспиранты. Тарихи риваятлар хакында диссертация яза. Дастаннар турында чыгыш ясаган галимнәрнең фикерләре безнең өчен бик кызыклы ди. Татар фольклористикасы ул яктан кызганычка каршы әле бераз арттарак бара. Мәсәлән, бездә тарихи риваятлар алар гомумән әйткәндә өйрәнелмәгән инде, алар бик йомшак, бик сай өйрәнелгән. Шуңа күрә без шушы вакытларны, шушы эшчәнлекне алып барырга тиешбез. Татарстан фәннәр академиясендә дастан, вакыт һәм буыннар бәйләнеше дип аталган күргәзмә дә оештырылган, китап чыгарылган. Атаклы галимебез Фатих Урманчиевның дастаннарга төрки эпоска багышланган китабын яңадан бастырып чыгардык. Аның үткән юлы һәм инде өйрәнү тарихы, ул инде үз вакытында РСФСР дәүләте дәрәҗәсендә олы галимнәрнең берсе шушы мәсьәләләрне өйрәнгән. Татар гыйлеме халыкара яшьләр фәнни мәктәбе үз эшен тагын 2 көн дәвам итәчәк. Аларда конференция, түгәрәк өстәлләр планлаштырылган. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Казанда Шәрык базары халыкара фестивале бара. Кичә Башкортстан көне иде. Күршеләр 100 артисттан торган зур программа алып килде. Татарстанлыларга күптән таныш Айдар Галимов, Фидан Гафаров, Филүс Кахиров, Айгөл Сагынбаевалар, танылган Аргамак, Бишбармак, Кәрван-Сарай төркемнәре чыгыш ясады. Бердәмлек һәм гореф-гадәтләрне саклау хисләре белән сугарылган кичәдән Рүзәл Шәрипов репортажы. Башкортстанның бар тарихы һәм байлыгы бер сәхнәдә, биючеләрнең затлы күрекләре, зәвыклы читекләре, милли бизәкле күлмәкләреннән күзләр камаша. Ә кызларның тыйнак, егетләрнең горур булулары һәр хәрәкәттә чагылыш таба. Бу Башкортстан хореографиясының алтын фондына кергән чыгышларның берсе. Дәртле биюләр хәзинә этнопроектының милли җырлары белән алмашына. Бу көйләр танылган башкорт композиторлары Хөсәин Әхмәтов, Рим Хәсәнов, Салават Низаметдиновларның әсәрләре. Барыбызга якын җырларны ишеткәч, тамашачылар урыннарында утырып тора алмый. Шәрык базарында башкортстанлылар Татарстан халкына беренче тапкыр шундый зур тамаша тәкъдим итә. Концерт күрше республиканың иң яхшы 100 җырчы һәм биючеләрен, иҗат коллективларын берләштерә. Монда татарстанлылар яратып өлгергән артистлар да бар. Башкорт халык җырлары да җырлап үстем, татар халык җырлары да җырлап үстем. Теге халкыңны күрсәтәсең килә икән, аның сәнгатен, аның традицияларын, менә шушыларны популярлаштырырга кирәк һәм бүтән милләтләрдә белсә, күрсә, теге менә шулай аларның дип, әлбәттә, менә шушы әсәрләр аша, шундый сәнгатебез аша гына без үзебезне кем икәнен күрсәтә алабыз дип уйлыйм. Түрк теленнән телендә бер һөйләшәбез. Бернисә генә мөхалифләр дә бар, бәлки аерма бардыр да. Мусулман яктан да бер-береннән тиң бер бит инде. Шуңа шундай зур матур байрамдар үтеп торырга тиеш дип ышанам. Башка халыкларның бит инде без менә мәдәниятен үзебез дә бик яратабыз карарга. Шуңа күрә ул әлбәттә безнең мәдәниятебезне дә башка халыклар күрергә тиеш. Кызыксынырга тиеш безнең мәдәниятебез белән. Быел Шәрык базары фестивале кулачлы булуы белән шаккаттыра. Узган ел ул бер генә көн дәвам итсә, быел атна буе бара. Һәм анда катнашырга дип республикага көнчыгыш илләрдән дә җырчылар, музыкантлар килә. Кытай, Һиндстан, Иран, Сирия, Мисыр, Казакстан барлыгы 25 ил вәкилләре чыгыш ясый. 40 төрле милләтнең мәдәнияте тәкъдим ителә. Бу илнең Шәрык дөньясына йөз тутуында күрсәтә. Без үзебезнең бай рухи мирасыбызны күрһәтәбез. Уның менән уртаклашабыз, үзебезнең дусларыбыз менән, милләттәшләребез менән. Һәм бүгенге көндә ул эште бик мөһим алып барырга кирәк. Базар ул нәрсә? Ул безне берләштерә. Һәм безнең өчен бүген берләштерү өчен һәр бер чара, һәр бер вакыйга бик мөһим. Мәдәният ул үзе бик
шундый ышанычлы күпер. Фестивальнең төп максаты халыклар иҗаты аша мәдәниятнең шиксез һәм көчле булуын күрсәтү. Шуңа концерттан тыш биредә башкортларның милли ризыклары, кул эшләнмәләре, киемнәре белән дә таныштырдылар. Бит кенә күренеп торырга тиеш, шуның өчен менә бөтен җирдән капланып. Ну, безнең башкорт халкы бик яраткан биләнергә. Шуның өчен менә безнең түшелдерегебез дә менә нидә матур иттереп ясалган тәңкәләрдән. Шәрык базары республикада 27 октябрьгә кадәр гөрләячәк. Ул көнне гала концерт узачак. Һәм инде шунда бер сәхнәдә төрки халыкларының гына түгел, бөтен шәрык дөньясының мәдәнияте тәкъдим ителәчәк. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Тапшыруны Бөгелмәдән килгән күңелле кадрлар белән тәмамларга җыенабыз. Беренче кар ятканга 2 генә көн, Бөгелмә урманнарын күргәч, кыш уртасы диярсең. Балалар монда чаңгы сезонын ачкан. Алар ярыша күңел ача. Шәршәмбе көн шундый яңалыклар белән истә калыр. Хәзер реклама, аннары Рәүф Шакиров сезне һава торышы белән таныштырачак. Мин сезнең белән сау булышам. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Жар, кашель. Что это, грипп, ковид или ОРЗ? Найти ответ помогут в гемотест. Общий анализ крови и маркер воспаления за 490 рублей. Диагностика инфекции со скидкой 20%. Крысы атакуют! Ротобор. Мощный ответ. В доме спокойно. Грызунов больше нет. Ротобор. Истребитель крыс и мышей. Эффективное средство. Автогидроподъемники. Красная машина. Твоя победа. Твой характер. Даже игрушки понимают, что важно для безопасности вашего ребенка. Ребенок в машине должен быть в автокресле. Ольга Васильевна проверяла тетрадки до утра, а сейчас страдает из-за остеохондроза. Риск сезонных обострений можно снизить благодаря Алмагу Плюс. Алмаг Плюс. Здоровье в доме. Еламед. Qozon shahar filarmoniyasi ham Qozon biyo ansambli taqdim etadi. Zangarshal jirli biyuni tomosha. 26 oktyabr 19 soatda Shulpan madaniyat uzagi. Rollarda Rustam Nosibullin, Gulnoz G'afurova. To'liq Qozon Filru saytida ham kassa telefoni osha 590 В ленте с 13 по 26 октября недели халяль. Скидки до 44%. Сосиски мусульманские 119 рублей. Такие новости заставят вас улыбаться. Центрофинанс скидки до 30% на проценты по займу. Приходите в офисы Центрофинанс и убедитесь лично. Деньги на выгодных условиях здесь. Исәнмесез, студияда Рәүф Шакиров. Татарстанда салкын һава торышы саклана, явым-төшем ихтималы аз. Ә хәзер тулырак. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармлен аптекаларында гына сатыла. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Яндекс погода мәгълүматы буенча Арча, Биектау һәм Кукмарада болытлы, урыны белән кар. Көндез температура 0 градус тирәсе, төнлә 3-8 градус салкын. Буа, Тәтеш һәм Апаста шулай ук болытлы, кар явачак. Көндез температура 0 градус, төнлә -2, -3 градус. Ширмешән, Яңа Чишмә һәм Аксубайда болытлы, җепшек кар фаразлыйлар. Көндез бераз җылырак, +1 градуска кадәр, төнлә -3, -5 градус. Әгерҗе, Түбәнкама һәм Сарманда болытлы, явым-төшемнәр фаразлана. Көндез температура 0-1, төнлә 4-6 градус салкын. Бөгелмә, Азнакай һәм Русуда төнлә 4-5 градус, көндез 1 градус салкын. Монда да кар.
Киләсе тәүлектә Татарстанның туристик шәһәрләрендә дә салкын һава торышы көтелә. Зөядә болытлы, урыны белән кар явачак. Көндез температура 0 градус, төнлә -2. Булгарда да болытлы җипшек кар. Көндез 0, төнлә 3 градус салкын. Алабугада да кар. Көндез 0 градус, төнлә -3 градус. Казанда киләсе тәүлектә салкын булачак. Көндез температура 1 градуска кадәр генә күтәрелә. Төнлә якынча 3 градус салкын булачак. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Төрекөмеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Көн батыштан уртача тизлектә җил. Дымлылык 72%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар, сәламәтлегегезне саклагыз. Сезнең белән мин, Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.